Менә телевизор карыйсың малай, бөтен аппетит бетә. Татар милләтен бетереп булмый. Аны тырышсалар да, тырышмасалар да татар милләте бетми. Чөнки безнең татарларыбыз бөтен дөньяга таралган әйбәт. Подполковник Белялов. Дежурный по станции Казань капитан Хыснуллин борчый әле сезне. Миндә заявление ята монда Америка гражданкасыннан. Исеме Джоанна Кейси. Ярар, калганы аңлашыла. Бик күңелсез вакыйга. Бик күңелсез вакыйга дим. Барысын да тикшерербез. Я прошу верить мне как другу. Как другу. Гром и кровь охоты помрачили уважаемый разум господина Сорокина. Кто осмелится поднять руку на светочи народа и веры? Ты поедешь в моей машине. Слушаюсь. Безнең телебез, дөресен генә әйткәндә, бик матур тел. Безнең театраль тел. Ул безне менә халыкка бик нык барып җитә торган матур тел әйбит. Аны кирәкмәс иде аңа бәйләнергә. Нәрсәгәдер аңа бәйләнә башладылар. Әйбит. Ну, ярый, рус телен без барыбыз да беләбез. Аны белмәгән кеше юк әйбит. Ләкин бит аның дөньяның матурлыгы да шунда төрле, төрле, төрле ниләр белән булганда. Төрле милләт кешеләре булганда. Әмма ләкин аны кайчан төзерләр? Без аны күрәлмәбез инде, әмма ләкин яңа театр төзелүе бик күңелле нәрсә ул. Яңа яшь артистларга яңа урын, яңа, яңача караш. Безнең авылда Хәйдәр исемле бер карт бар иде. Менә шул менә берәр кешедә яман эш күрсә, синең әле энем лаеш шулпасы эчкәнең юк ди торган. Нәрсәсе ул лаеш шулпасы дип сорасаң, күзләрен кан баса. Бабаларыгызга Грозный патша күрсәткән әбҗәд ди торган иде. Гел мактарга гына ярамый артистны. Кайвакытта әзрәк чеметеп тә алырга кирәк. Чеметкән әйберләр дә булды. Булды, булды, булды. Шуңа күрә ул тормыш бит инде ул, ничек дип әйтергә кирәк. Ә тәнкыйть кирәк. Ә без Сафа нәселе, эш кешеләре. Шуңа күрә без усаллар. Безнең өлкән буын артистлары, элеккеге Сәхибҗамал Горскийлар, алар авылдан авылга йөреп, авыл халкын театр карарга өйрәткәннәр, спектакльләр карарга өйрәткәннәр. Һәм шуңа күрә дә безнең тамашачыларыбыз беркайчан да өзелми, һәрвакыт тулы була безнең заллар әйбәт. Мине бит хатыным чынлап та ташлап китте. Ә бит мин аның өчен тырышкан идем. Әйтәм, шәп кенә баскетболчы булып, әйбәт итеп яши башлармын дигән идем. Ә ул мине аңламады, чыкты да китте. Хәзер минем өйгә таба ягатлыйсым да килми. Әй, Платон хөкеменнән соң бигрәк тә. Бигрәк тә бер нәрсәгә дә кул аягым тартмый. Бит авылдашлар, бит алар мин балаларын укыткан авылдашларым минем, беләсеңме? Берсе бер безнең командага язылмады бит. Безнең ташладылар да киттеләр. Үзегез күреп тордыгыз. Ә без, без, без бит сиңа ышанып калдык. Һәм без баскетбол уйнаячакбыз. Мин бүтән баскетбол уйнамаячакмын, булды җиде. Чын ир-ат булу ул әйбәтләп берничә бала тудыртып, хатыныңа әйбәт, әйбәтләп аларны карап, аларны ашатып, эчертеп, үстерү. Семья, гаилә кору, чын менә гаилә, чын. Авыл буенча көпә-көндез шәп-шәрә йөргән ди. Хәзер терелгән икән. Кияүгә чыгарга җыена ди. Әйе. Ә бит синең улың ул акылдан шашмаган бит ул. Ул болай әзрәк тегеләй. Әз генә, әз генә, әз генә җиңеләйгән генә. Татар киносы бармы ул? Юк. Ә нигә юк? Игътибар юк аңа. Хөкүмәтнең әз генә булса да зур игътибары кирәк аңа. Аңа бина төзергә кирәк. Аның кешеләрен табыла ул, әгәр дә талантлы Киношниклар бездә бик күп, Мәскәүдә алар бик күпләр. Алар кайтып монда эшләрләр иде, әгәр дә мөмкинлекләр булса. Что если бы? Если бы не видел, как на тебя смотрела Зайтуна. Тогда я все понял. Почему ты мне все это рассказываешь, Мирзахид? Нет, я не жалею. Ты меня правильно пойми, я просто хочу, чтобы нами не было никаких тайн. Все это как-то странно, Мирзахид. Менә без биш бала бит. Артистлардан бер мин, берсе врач, берсе инженер, икесе инженер, берсе укытучы. Менә каян килгән ул андый. Вообще алар менә театрга бөтенләй катнашлары юк. Минем кечкенә энекәш кенә ул әйтә. Ринат абый, мин театрда сине генә яратам. Мин әйтәм, син минем энекәш, шуңа күрә син яратасың аны. Алимың бик яхшы бит. Ой, Алимым яхшы, шөкер, шөкер. Яхшы. Яхшы, Алимым. Алим үзе өйдәмесең әле? Юк, юк. Алим Москвага китте әле үтте. Мәскәүгә китте Али. Ай, малай. Ай. Ай, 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 ай. Мин дә китәм. Кая әле Мин дә үттең? китәм. Кая? Япониягә китәм. Тихоокеанга китәм.